Сабый туды. Ата-әсәһен һөендереп, нәҫеленең ҡотон арттырып килде ул беҙҙең ығы-зығы донъяға. Теле атай, әсәй тип асылһын. Төрлө ҡыҙҙар, малайҙар башҡорт булып тыуалар да, улар әҙерәк башҡортса һөйләшәләр. Шунан мин уйлайым, садикка баралар да, унда ҡыҙҙар, малайҙар күбеһенсә русса һөйләшәләр бит инде. Улар да руссаға өйрәнеп китәләр да, хатта ауылға ҡайтҡайным, анда ҡайһы бер ҡыҙҙар башҡортсаға аңламай да, бер һүҙҙе лә аңламай. Мин ныҡ аптырайым. Бала өлкәндәрҙе ҡабатлай. Шуға ата-әсәгә үҙенең һөйләгән һүҙҙәренә, ҡылған ғәмәлдәренә иғтибарлы булыр кәрәк. Изгелек, илһөйәрлек менән бер рәттән тыуған телгә һөйөү дә тап ғаиләлә һалына. Бөгөн беҙҙең балалар бер нисә теллелек шарттарында үҫергә мәжбүр. Заман шулай талап итә тиерһегеҙ. Әммә күп тел белеп тә, туған телен аңлауҙан мәхрүм быуын үҫеп килә түгелме? Телгә нимә ҡамасаулай, бынан айталам. Был балалар баҡсаһы. Балалар баҡсаһы ныҡ һинең телеңдә һөйләшәсәкме, һөйләшмәйәсәкме, уныһын ныҡ влиять итә инде. Бына мисал өсөн, минең өлкән ул бәләкәй сағында балалар баҡсаһы менән ҡыйынлыҡтар булды, унда урындар етмәй сәбәпле 5 йәштә генә балалар баҡсаһына барды. Шуға ла ул 5 йәшкә тиклем өйҙә минең менән башҡортса һөйләшеп, һәм уның тел мәктәпкә барғанда телде һәйбәт белә ине. Икенсе улым балалар баҡсаһына барды, һәм дә балалар баҡсаһы, бында урыҫ балалар баҡсаһы булды. Шунлыҡтан да уның мәктәпкә барғанда теле башҡорт теле ул аңлай, әммә әйтә алмай. Шундай ҡыйынлыҡтар булды инде. Был барма, олатай, был барма, өләсәй. Бөгөн Өфөлә кескәйҙәргә туған теленә һөйөү тәрбиәләгән, йәнле итеп башҡортса дәрестәр алып барған бер тиҫтә генә балалар баҡсаһы эшләй. Йәш ярымдан 6 йәшкә тиклем бала күп нәмәне шул иҫәптән телде лә еңелүҙәштереү һәләтенә эйә. Әммә балалар баҡсаһында башҡортса аралашҡан бала өйгә ҡайтҡас икенсе телдә һөйләшергә мәжбүр икән, кем ғәйепле? Балала туған теленә ҡыҙыҡһыныу уятыуҙа тәрбиәсе лә, ата-әсә лә бер төптән эшләргә тейеш. Тәбиғәт бик аҡыллы, Хоҙай тибеҙ, Алла тибеҙ бит инде. Кешене яратҡанда бик аҡыллы итеп яратҡан. Аның аҡылы, бына иң ҙур аҡылдарының береһе нимәнән ғибарәт? Кешенең мейеһе бер генә телдә һөйләшеү өсөн яраҡлашмаған. Беҙ әллә нисә телдә һөйләшә алабыҙ. Әллә нисә телдә аралашабыҙ, теләк кенә булһын. Ни өсөн шулай яратҡан беҙҙең мейебеҙҙе тәбиғәт? Нисә телдә аралашһаң да аралаш, тик тыуған телеңдән яҙма. Иң беренсе урында туған тел булырға тейеш. Башҡорт теле, рус теле дәүләт теле булып тора. Шуның өсөн закон яғынан башҡорт телен һаҡлау бар. Бөгөнгө көндә башҡорт теле өйрәнә торған предметтар булып тора. Кемдер балаларын уҡытырға тырыша, кемдер был башҡорт теле кәрәкмәй. Мансур Анварович Аюпов, әйтеүенсә, беҙҙең Башҡортостан академикі Мансур Анварович 400 мең башҡорт үҙенең туған телен белмәй. Әгәр дә 400 мең кешене белмәгән башҡорт өйрәтһәк, был закондың эшләүе күренер ул ваҡытта. Улар үҙҙәре өйрәнергә тейеш, үҙҙәренең балалары белергә тейеш. Беренсе мәсьәлә минеңсә шул булырға тейеш. Кем теләмәй ки, икенсе милләттәрен әйтәйек. Рустар, уларҙың үҙҙәре һайлауы. Беҙҙең халыҡ үҙен телен белергә тейеш. Үҙ телен ҡәҙерләгән халыҡ ҡәҙерле була, ти башҡорт мәҡәле. Тыуған тел әҙәм балаһына Хоҙай тарафынан бирелгән оло бүләк. Донъяны асыр, уның менән идара итер бөйөк көс. Туған теленән яҙған кеше ошо көстән мәхрүм була. Башҡалар көйөнә йәшәргә мәжбүр. Булмышын, асылын юғалта ул. Иң ҡурҡынысы, туған телен юғалтҡан милләт йәшәүҙән туҡтай. ЮНЕСКО мәғлүмәттәренә ярашлы, Рәсәйҙә генә 136 телгә юғалыу хәүефе янай. Был исемлектә башҡорт теле лә бар. 16 тел бөтөнләй юҡҡа сыҡҡан. Киләсәк быуынға туған телен юғалтмай тапшырыу һәр милләттең төп бурысы. Туған тел кешегә үҙенең
ген буенча да, кан буенча да бирелә дип әйтергә була. Бұл ул күренеп тора. Мисал китерергә була. Моны биргә өйрәткәндә кешене әйтәләр, башка милләт кешеһен башкортса биюне бигәндә бер төрле килеп сыга. Башкортларның беренче тапкыр бигән булса да икенче төрле килеп сыга. Анда әйтәләр, аны кан белән бирелгән дип. Шулай ук нидән тел, аның моң, һәләтлектер кешегә каны белән боттар буенча шулай килгән икән, ул нидән әгәр дә был бер буында гына тукталып калган булса ла, күк булса ла, ул бар бирелә, бала тизрәк асылып китә, үзен яхшырак күрһәтә. Туган өн аша халынган бүтін һәләт буаттардан буатка күчеп, буындан буынга күчеп, кан хәтере аша бирелә. Һәм без кан хәтере аша бирелгән үзебезнең һәләтебезне уята алмаганлыктан бик күп һәләтебезне аса алмайбыз. Кан хәтере туган тел дип алһак, безнең гадәттә профессиональ врачтар яки галимдер юк, ул генетик код түгел, туган тел дип башлайлар. Ысынлап та, туган тел кешегә ген аша, кан хәтере менән биреләме? Был исәптә анык кына дәлилләр юк. Шуга фикердәр тап килмәүләр бар. Язучы, укытучы Мәрьям Буракаева туган тел кан хәтере аша бирелә. Чөнки туган тел ул канга һалынган туган өн ди. Медицина фәннәре докторы Вилтимир Булатов был һорауга медицина күзлегеннән җавап бирә. Канда генетика, РНК, ДНК-ла ул юктыр. Фәнгә нык билгеле түгел, әлбәттә. Әйтәйек, башкорт халкы башка халык белән сагыштырганда безнең икенче группалар күбрәк или ондай факттар юк. Шул әйтәйек, менә иң ешар сорашкан беренче группа әйтәйек 38%, икенче группа там где-то 22%. Анатомик яктан алганда бөтәбездә башка халыктар, Европа халкына безнең анатомия тура килә. РНК кешенең әйтәйек, башкалар онда андай наверное нуклеотидтар юк, наверное. Вот менә был, башка телен бергә дишен, башка булга юк. Күбрәк бында ул бәлки ул бардыр, но фәнгә бүгенге көндә нык билгеле түгел. Фәнгә билдәле булмаһа ла яшәештең үз кануны. Кеше күпме генә үз асылынан ситкә тайпылырга тырышмаһын, нәселдән нәселгә тапшырыла килгән рухи кыйммәтләре, ысын булмышы үз вакыты итү менән уеп яткан кан хәтерен уятып ибәрәлә, туган теле моңы аша асыла. Аргымак этнорок төркеме итәкчесе Ринат Рамазанов туган тел генетик код, ягъни код ди. Ысынлап та, тот бит милләттең коты. Меңәр ел буе килгән моны безнең башкорт халкының үзенчәлеге, ғұрып ғадаты һәм дә асылы ул буындан буынга күсә килә. Ничек тә булһа, ул башкорт үзенчәлекле халык. Уны бүтән халыктар белән сагыштырһаң, улар төрле халык төрлесе. Һәм һәрбер халыктың үзенең үзенчәлеге бар. Ана шул генетик код һәм туган тел, ана ул бөтәле ғұрып ғадат, тел, ашамлыктар, дин, бөтәһе бергә шул кутка керә инде. Урал батырның сүзләре. Ян шишмәнең бар һавын ерем халкыма бөрктем. Канда мәңгелек тамсыһы. Белһен шуны һәр буын. Мәңгелек ул нимә? Ул бит уны мәңгелеккә караһаң, монда бөтенеме? Ул башлай, гадагалай, ул сикһед һәм мәңге бесконечный, вечный во времени и в пространстве. В него входит все. Бөтә булган генетический память, хәтер, тарихи хәтер, рухи хәтер. Бөтә ана шул мәңгелеккә. Ана шул шуны халкыма еремә бөрктем ти, канда шул нимә? Белһен шуны һәр буынты безгә әйтеп калдырган. Туган телде белмәенчә шуны ничек беләһең? Туган тел улап туймаслык саф һава кебек. Башкорт мәктәпләрендә, башкорт гимназияларында белем алган балалар ошо һаваны рәхәтләнеп һулай. Әсә теле белем һәм тәрбия коралы. Әгәр дә мәктәптә башкорт теленең грамматикаһын өйрәнмәһәк, телебез ярлы буласак. Кадимге һөйләшү теле генә булып каласак. Быга юл куярга ярамай. Туган телде мәктәптә өйрәнү мутлак. Милли мәктәпләр туган тел, йолалар, мәдәният, тарихыбыз хагында тора дип әйтергә була. Мәктәптә туган телдә тәрен әйтеп өйрәнү
бер сыйныф аскайнык бит. Анда инглиз телендә башкорт теле аша, инглиз телләрен күбәйтеп, башкорт телен күбрәк итеп, бына шул класстың һөдемтәһен без бына 11-нче сыгарылыш классы сыкканнан соң карагайнык. Алар мына башка класстар нимәһе менән аерылып тора инде. Бу эксперименталь класс. Булар үзләренең туган телдәге инглиз теле һәм башка телдәгенә гуманитар фәннәрдә генә түгел, менә техникактан фәннәрдә уңышлы сыгыш яһайларны. Башка физика, математик класска белән сагыштырып караганда да сәгатьләр ханы кәмрәк булһа, шул техник юнәлештәге олимпиадаларга бу класстан балаларда алып баралар иде. Бу күрһәтеп тора, бу бала не тиклем күбрәк тел белә, шул тиклем аңа бигрәк тә туган телен яхшы белгәндә, аңа үсеше өчен бик файдалы. Яйге каникулда китаптар укыгызмы? Нинди китаптар укыгыз? Зәйнәп Биешеваның китабын укыдым. Муса Кәримнең китабын укыдым. Афарин. Без Торатауга йөрдек. Менің ойлауымса, һәрбер бала мәктәптә туган телен өйрәнергә тиеш. Һәм укытучыларга тәкъдимем бар ине. Улар башкорт телен укыту, кем укымай укыту формаһында эшләмәскә, уен формаһында эшләргә тәкъдимем бар ине. Уларга кызыграк булыр ине. Һәрбер хәзер гимназияларда, лицейларда, мәктәпләрдә хәзер экрандар бар һәм улар презентация һәм эшләһәләр бик кызык булыр ине дип уйлайм. Башкорт телен белү ул башка телдәрне белергә камасаламай. Менә безнең балалар рус телендә бик яхшы итеп имтиханнарда бирәләр бит инде. Менә быелгы уку елында безнең бер укучыбыз рус теленнән 100 балга бирде бит инде. Инглиз теленнән безнең балаларыбыз күп кенә фән өлкәләрендә эшләйдәр. Менә минем эш тәҗрибәмдә шундай бер хәл булды инде. Бер әсәй балаһын безнең мәктәпкә укырга бирергә теләгән инде. Һәм инде әмма улар башкортча бөтенләй аңламайдар да, һөйләшмәйдәр дә. Һәм инде безнең бит инде мотлак башкортча һөйләшә белгән балалар укый. Укый алыр микән балам, юк микән? Һеҙҙең бер генә дәресегеҙҙә ултырып сыҡһын әле балам дип әсәй һораны инде. Һәм инде бала бер дәрестә ултырҙы, һәм уға беҙҙең телебеҙ бик оҡшаны. Һәм инде әсәй әйтә, беҙ бит Баймаҡ яҡтарынан, бәлкем шул ваҡытта беҙҙең гендарыбыҙ уянып китер, һәм инде баланың, бәлкем ул аңлар да дип дәрескә индереп ултыртты инде. Шул дәрестән сыҡҡас инде ҡыҙыҡай, әлбиттә, мама, я ничего не поняла, но мне очень понравился здесь. Можно я здесь останусь? Можно я здесь буду учиться, дип тороп ҡалды. Туған тел нимә өсөн кәрәк? Мәғәнәһеҙ һорау. Һыу ниңә кәрәк? Һауа ни өсөн кәрәк дигән һымаҡ. Тағы ла бер һорау. Ни өсөн һин ата-әсә була тороп, үҙең иркен һөйләшкән туған телеңде балаңа бирмәйһең? Ни өсөн ғәзиз сабайыңдан халҡыңдың күңел хазинаһына асҡысты йәшерәһең? Беҙҙең телебеҙ шул тиклем ипле, моңло. Бала күңел донъяһын яҡлап, тәүфиғын һаҡлап тороусы ҡалҡан ул. Баланың киләсәген уйлаған ата-әсә балаһына мотлаҡ туған телен өйрәтер. Минең матур итеп башҡортса һөйләшкәнемә атай-әсәйем, өләсәй ҡартатайларым бик шат. Улар минең менән ғорурлана. Һәм әлбиттә, беҙ ауылда ҡустым менән китеп барһаҡ, башҡортса һөйләшеп, әбейҙәр аптырайҙар. Уй, ҡалай был балалар матур итеп һөйләшәләр. Һеҙ кемдеке дип һорай башлайҙар. Беҙ йәки Ғәйшәнең ейәне йәки ейәнсәре дип әйтәбеҙ, йәки Әлфирәнеке дип әйтәбеҙ. Нисә булды хөрмәткәндә? Тамамланга. 19 килә елга юбилейга инде. Сорашуны оештырабыз бит мәктәптә. Туган телдә өйрәнгән сакта иң беренсе гаилә тора. Әгәр дә гаиләдә өйрәнгән булһалар, өйрәнергә теләктәре булһа, кайһы бер сакта шулай да килеп сыга, үзләрен ата-әсәләр өйрәтмәгәннәр менә бит әле яшьләр киләләр бит инде, үзләре башкорт телен, туган телдә насаррак беләләр. Теләктәр зур. Алар бергәләп бала белән өйрәнәләр. Әйтергә теләйем дә, гаиләнең роле зур. Шул вакытта мәктәптең дә ролен кәметмәйем. Мәктәп ул юнәлеш бирә, мәктәп дәресләрендә яхшы итеп өйрәтә. Без гаиләбездә саф башкорт телендә һөйләшәбез. Мәктәптә, гимназиялар без саф башкорт телендә һөйләшәбез. Башкорт телемде белгәнгә мин Тамыр телеканалына йөрим. Төрле йәмһүрәтләрне геройдарды тауышландырам.
һәм башкорт теле миңа бик оҡшай. Мына минең ике улым, Махмуд Шәми, ул икеле профессор. Улар үҙенең туган телен беләләр. Мына ейәндәр, шәп белә дип әйтеп булмай. Художественный шул телдә һөйләшүдә улар юк. Баланы рухлы итеп тәрбияләү юлдары күп. Шуларның береһе балалар матбугаты. Тамыр телеканалының башкорт телен үстерүгә индергән өлеше баһалап беткеһез. Без тамырды һүндермәйбез. Көне буе эшләп тора дигән ата-әсәләр күп. Балам яраткан тапшыруын йүгереп барып карый да кире үз уенына тотына. Гел яңгырап торган башкорт телмәре, йырдары уны тыуган мөхиттә үстерә. Аманат, Акбузат журналдары, Йәншишмә гәзите, Китап нәшрияты милләттең киләсәген тәрбияләүгә тос өлеш индерә. Бүген күп ата-әсәләр балаларның китап укымавына азарлана. Китапка карата кызыксыну уята белер кирәк. Без төрле ысулдар эзләйбез инде моны иҗадыбызды нисек кызыграк итеп yetkерергә, аңлашлырак итеп, нисек моны мәсәлән тик традицион рәвештә моны башкорт телен өйрәнегез, укыгыз дип әйтеп кенә әйтсәң, яшьләргә ул нәмә бик тәэсир итеп бармый хәзер бүгенге яшьләргә. Әгәр дә авылда үсеп тәртипле, матур гаиләлә шул нәмә бирелә икән ата-әсә менән, ул әлбиттә еңелрәк. Калала үскән балалар, туган телендә һөйләшмәгән ата-әсәләр бар бит инде. Оларга нисектер замана теле менән иткерергә кирәк. Нисектер кызыксындырырга, нисектер үзенчәлекле, теге оригинальный бер нәмә ысулдар эзләргә. Дөньяга башкорт булып тугас, синең балаларың ниндәй генә, бәләкәй генә кимәлдә булса да, башкорт телен белергә тиештәр. Безнең бик бөек язучы бар, балалар язучысы, Әнвәр Бикшәнтәев. Мин үстем шуның китаптарында. Нисә яшеңә комиссар, яр буе малайдары, зур оркестр. Хәзер ул китаптар рус теленә тәрҗемә ителгән. Менә мин коллегаларыма ла, өйдә лә рус телендә булса, шул китаптарны тәкъдим итәм. Менә минең бәләкәй малайдар Әнвәр Бикшәнтәевтең бөтә генә китаптарын укып сыктылар. Рус телендә башта. Кызык өчен мин бер нисәһен башкорт телендә тәкъдим иттем аларга. Азрак үсеш булырга тиеш бит, телдә азрак белергә тиештәр. Мин теге һәү һымак укыйлар дип әйтә алмайм. Укырга өйрәнәләр. Шуның менән кызыксыну барлыкка килтерергә теләйм. Шул китаптар менән. Син башкорт телен белергә тиешсең. Ул буш сүзләр, аның менән берәүзлә ялып итеп булмай. Шуга шу китаптар аша, шигырьләр аша ялып итеп була балаларны үзенең теленә кызыксыну. Телебезде интернет селтәренә индерү өчен башкорт IT белгечләре байтак эшләр башкара. Балалар өчен смартфоннарга башкортча кушымталар, төрле дәрес, уен программалары уйлап чыгаралар. Мәсәлән, Айгиз Хунафин башкорт телмәрен ханлау, цифрлаштыру яңа мөмкинлекләр асатый. Безнең тел заманса булган өчен һәм популяр, престижный булган өчен безгә телде цифрлаштырырга кирәк. Чөнки күптәр хәзер гомерен твейтәк тәүләнде интернетта үткәрә. Һәм дә әгәр дә безнең тел интернетта булмай икән, димәк безнең тел югалырга мөмкин. Шул яктан әлеге вакытта үз эш алып барылына, береһе башкорт телен цифрлаштыру, яны һәм без әйткәндә компьютерга текстка әйләндереп бирү. Икенчесе киренсә компьютерга без текст бирәбез, компьютер безгә башкортча һөйләп өйрәнергә тиеш. Буны синтезатор дип атала. Һәм өченчесе бәләкәй әмма проект башкортча язган текстларны шул текстка әйләндерү инде, менә үз проект.
цифрлаштырудың инде тағы бір плюсы бар біздің тел үшін. Әйтейік, балаларға кескен ұйқылар алдынан әкеттер оқығанда, әгер башқұрт тілінде әкеттер жоқ екен, демек балаларға орыс әкеттерін оқып ұйықтатасақ дегенді аңлата бетінде. Ол жақтан да біздің әлгі уақытта цифрлаштыру, һәм де ол талшық бересек, алла берһәм, һәм шул жақтан біздің тел артта етіп қалмай. Мисал үшін шул орыс тілін алғанда да, олар ханы бойынша, халықтың ханы бойынша олар көбірек бітті бізден. Әмма оларда да цифрлаштыру әлі алға кетмеген. Бұл жақтан біз әлі біз Mozilla эшләгән не бойынша, сайтта біз 11-ші орында тұрабыз, бүті ер шары бойынша. Бұл жақтан біздің тел нық популярға әйленіп бар инде. Күп осракта баланың туган телендә укый алмавы үзеннән түгел, ата-әсәһенең яңылыш фикер йөртүеннән тора. Янәһе лә башкорт теле бердәм дәүләт имтиханнарына әзерлеккә камасылаясак, икмәк тодлык белә шул yetkән. Бала өчен туган телдең мөһимлеген һәр ата-әсә аңларга тиеш. Үзен башкортмын дип итәпләгән ата-әсә балаһына башкорт телен туган тел буларак укытуды һорап, гариза язарга тиеш. Моны әлеге заманда туган телде өйрәнер өчен гариза ядырга кирәк бит инде. Шундай кимәлгә барып җиттек, кызганычка каршы. Әгәр башкорт телендә әлбәттә гариза ядайым ялмай уйлау, оны күп кешеләр аңламый. Үзе килеп ядырга тиеш, үзе ирләп табырга тиеш. Әйтәйек, кайда башкорттан яхшырак укыталар. Телен белгән кеше ул бит кимәле югарырак була бу. Шуңа күрә үзе республика яшәй Башкортстанда. Үзе халыкты күтәрергә, республиканы күтәрергә. Туган телдә балагыда укытырга мөмкинлек бар икән, файдалан. Гаризаны 10-да яз, 15-тә яз, тик балагыды мәхрүм итмә. Күңел һавада икенче телдә мен хәтта бер көн сагыштырып та утырам. Мәйтәм, туган телдә иркәләмәгән бала димәк, кулыга биеләй киеп һөяһең балаңды. Күңел йылылыгы бирмәйһең балага. Шаны ул бала адакта нимә эшләй ул? Һиңа якыдаймагас күңеле белән. Минең дусларыма ошондай тәкъдимем бар. Үзеңнең туган телеңдән ояларга кирәкмәй. Чөнки туган телдә һөйләшү ул һәр вакыт модалы. Милләтте бар иткән төп көс ул туган тел. Башкорт теле заманса тел. Башкорт теле төрки дөньяга ишек. Ниндәй генә төрки илгә барһагыз да, һез унда туган телебез аркылы үз кеше буласаксыз. Минең башкорт булуым, башкорт телендә белүем, ул бигрәк тә тегә без төрки программистлар белән һөйләшкәндә, аралашканда ул тегә без сразу бергә инде бергә туплай. Казахстанга, Алматага лекция укырга мине бер 3-4 мәртәбә сакырдылар. Шул да мине Казак телевидениесына сакырдылар. Мен русча явап беріп сөйлей башлагайным. Ведущий әйттеләр, әйдә башкорт телендә сөйләгез. Ана шунда мин ярты сәгатьтән ашу башкорт телендә сөйләнем. Шуннан передача беткәс, редакторлар эшләгән, операторлар бөтәһен дә аңланык дип кул саттылар. Передача ябылгас. Маған Башкортостан ел ұнады. Бізді өте жақсы қарсы алып жатыр. Бұл жердің ұнайтыны өйткені менің қанымда, менің анамның қаны осы жерде тамған. Альшевский район Раевка селосында дүниеге келетін болатын. Башқыр елі, қырғыз елі, қазақ елі, Орта Азияның елдері негізі бір-біріне өте алар туғанда келишет, бір-біріне аябай жақындағы, ана мейман достығы жағынан, адамдардың көп жағынан оқшош келишет да. Әлі мына бір эксперимент ішлеп қаранық. Әлігі вақытта мен олар сөйлескендің 100%-тан аңнаным, 99-95%-тан аңнаным. Бик керек кенә һүзләрде белмәйнем. Бұл сөйләшү, мәсәлән, бәлки катмарлы тема булмагандыр, еңел тема булгандыр. Шуға без бер-беребезне яхшы аңланык. Башкорт теленең мөмкинлекләре сикһез. Төрки телле халыктар белән аралашканда гына түгел, дөнья кимәлендә конкуренция үтеп, эшкә урынлашканда ла ярдәм итә. Башкорт кызы Әлфия Байбурина берничә ел халыкара холдингта эшләй. Үзбәкстан, Казакстан, Кыргызстан кебек буендырыксыз дәүләтләр берләшмәсенә ингән илдәргә кураторлык итә. Бұл яуаплы вазифаға урынлашыр өчен
Әлфиягә Европа, Американың югары уку йортларын тамамлаган белгечләр менән бергә 6 турда гына тотырга туры килә. Бирешмәй, иң һуңгы сиктә башкорт милли ашларын, бишек йырдарын белү аркаһында бөтә дәгъвәтләрдә узып, халыкара компанияга эшкә алына башкорт кызы. Балаларга, әсәйләренә, атайларына без аңлатырга тиешбез. Башкорт теле бүгенге көндә ул укытучы өчен генә, мәктәп өчен генә белем түгел. Ул зур өстенлек бүгенге дөньяла, чит илдә, бөтә йөрдә. Туган тел миңа иң беренче үземнең милләт менән аралашу өчен иң беренче кирәк инде. Шулай ук минең балаларга, аларның җиәннәргә, җиәнсәрләргә өйрәтер өчен аларга мирас итеп калдырыр өчен миңа һәр вакыт кирәк инде. Балама мин туган телемде бирдемме дигәндә, мин уларның үземнең җиән-җиәнсәрләренә карарга тиешмен. Һәм улар да әгәр башкортча сөйләшә икән, шул осракта гына мин балаларыма үземнең туган телемде бирә алдым дип әйтә аласам. Туган тел ул һөйләшү теле генә түгел, ул өн. Да шул өнде, боңды, күгел йылылыгын бөтәһен бер бүтән итеп карасак, biz ana şol tuğan til dip atalgan tuğan tilibizge bütün ikisi qarашта булыр инек. Туган тел ул ошо безнең тирә-якты танып белү өчен, үзеңнең күңелең өчен, үзеңнең тугандарыңа, балаларыңа, ата-әсәңә һөюеңне күрһәтер өчен, җиткерү өчен туган тел кирәктер дип уйлыйм. Туган мен бит исемдә башкорт. Әгәр дә мен телде белмәйм, мен улакта башы булмайм да инде. Ул миңа шуның өчен кирәк. Мен үземдән теге шул башкорт рухы, шул теләшә. Мин шул үземне башка дип сөйләм. Башкорт телен яхшы белгәнгә лә, мин өләсәемә кайтып үземнең телемдә һөйләшәм. Төрле концертларда алып барам. Тамыр телеканалына йөрим һәм Аманат журналын рәхәтләнеп укыйм. Туган телдән кесе халкыбызда, бердәмлектә, кан хәтерендә, күңелебездә. Башкорт теле юкка сыкмас. Ул тагыланыгынып, көсәеп, киләсәк буындарга тапшырылыр. Заман менән бергә атлар, дөньяны яулар. Башкорт теле. Моң шишмәһе хандуастай йырсылаһин. Һыгылма бил, тал сабыктай, нәфис тәһин. Аллы гөлле, гөл сәскәләй надлы лаһин. Эй илһамлы, эй хөрмәтле башкорт теле. Күгәреп яткан уралыңдай бай, юмарт һин. Серле камыш курайыңдай, кар, олпат һин. Күпте күргән чәчәнеңдәй, юр, җирәк һин. Эй һөйүкле, эй кадерле башкорт теле. Диңгезләргә тиңләмәем, тәрәнһең һин. Айга көнгә тиңләмәем, гүзәлһең һин. Каяларга тиңләмәем, бөекһең һин. Эй хикмәтле, мәрхәмәтле башкорт теле.